Районыбызга Татарстан Республикасының туристлык буенча Дәүләт комитеты рәисе Сергей Иванов килде. Ул эшлекле визит кысаларында иңелек район башлыгы Рәис Миннеханов белән Саба җирлегендә туристларга күрсәтелә торган объектларда йөреп чыкты. Маршрутка лесхоздагы дендрология бакчасы, оранжерея, чәй цехы, урман музее, кыңгыраулар музее, лесная сказка, Сабгантуй, мелиорация сервис, Мингәр зонасындагы объектлар кергән иде. Ул биредәге дәүләт ярдәме белән булдырылган уңай шартлар, хезмәтләр белән танышты. Сәфәр соңында Саба районында туристлык максатларында эшләүче бүлек оешма җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары белән очрашты. Сергей Иванов аларга туристларны җәлеп итү эшчәнлекләрендә дәүләт ярдәмнәре алу буенча мөмкинлекләрне аңлатты. Но что есть сейчас для того, чтобы развиваться? Есть национальный проект «Туризм, индустрия, гостеприимство». Федеральный есть государственная программа развития туризма в Республике Татарстан. То есть она, естественно, включает те мероприятия, проектов, в которых мы можем участвовать, на что можно получать поддержку. Саба районы киң кырлы үсешкә ия, шулар арасында туристлык та тамыр җәя. Соңгы елларда Сабага килгән туристлар саны күп тапкырларга артты. Бу сезнең районның бердәм командасының хезмәте. Биредә туризм үсешенә ныклы күпер салынган. Сабаны яраталар, Сабаны беләләр, диде Сергей Евгеньевич. В общем, честно, нам очень, я думаю, всем хочется, чтобы Сабинский район стал очень популярным и у татарстанцев, и у жителей нашей страны. Поэтому давайте все вместе максимально, первое, участвовать во всех мерах поддержки, раз. Второе, это собирать разные туристические продукты, туристические маршруты и привлекать сюда все категории туристов. И школьников, и семьи с детьми, и молодежь, и более взрослая публика. Все они хотят куда-то поехать. И, соответственно, если будет хорошее предложение, они это сделают. Җирлегебез халкына зур сөенче, бездә дәүләт ярдәме белән 2 пляж төзеләчәк. Бүген аның мәйданнары каралды һәм эш буенча комиссия булдырылды.